Бақша артындағы шымырт һәр яз күмеләдер ап-ак чәчәккә. Ул җырларга сүзләр язучы иң танылган авторларның берсе. Ул язган сүзләргә бар эстрада җырлый. Гүзәлия белән иҗади тандемы иң уңышлылардан исәпләнә. Җырлар язу өстендә генә эшләми, иҗат эше белән җитәкче эшен кушып алып бара. Иҗатчы ханым ачыктан-ачык әңгәмәгә әзер. Серләрен ачармы автор һәм җитәкче? Хәзер беләбез, әйдәгез, рәхим итик. Тапшыру Дом арт галереясы булышлыгы белән төшерелде. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Ачыктан-ачык әңгәмәне башлап җибәрәбез. Бездә бүген кунакта танылган шагыйрә һәм җырлар авторы Эльвира Әхмәтова. Хәерле көн, мөхтәрәм кунагыбыз. Ильяс, хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Кичкенә балада шул беренче елларыннан ук киләчәк язмышының аерым сыйфатлары күренә башлый икән. Кичкенә Эльвирада инде хәзерге шөгыльнең, һөнәренең аерым сыйфатлары шул беренче яшьләреннән, елларыннан күренә башладымы? Рәхмәт, Ильяс, бик кызыклы сорау. Рәхмәт. Мин Габгади авыл кызы. Татар гаиләсендә, татар авылында, татар мөхитендә тәрбияләнеп үстем. Аңлашылды. Әби бабай белән үстем. Мин Әгерҗе районының Татарстанның чиктәш бер районы Кырында урнашкан Кырынды дигән авылында туып үстем. 2 мәктәптә укырга туры килде миңа. Без бер авылдан икенчесенә дә күченеп киттек. Әби белән бабай минем бик җыртылы кешеләр иде. Әбим гел мәкаләләр әйтүләр белән генә сөйләшә иде. Менә кайдан килә бу име? Әйе, миңа калса кичкенәдән тәрбиядән килә мондай әйберләр. Әниемнең әнисе Зиләбием әйтә иде, бик еш кына. 2 тапкыр тыңла, 1 тапкыр сөйлә, калганын үзең белерсең дия иде. Яки 1 тапкыр дөрес сүз сөйләмәсәң, синең 9 дөресеңә ышанмаслар дия иде. Бәлкем кичкенә чакта мин аңлап та бетермәгәнмендер бу сүзләрнең мәгънәләрен. Менә үсә төшкәч, хәзерге көндә бигрәк тә мин инде бу сүзләрнең мәгънәләренә төшенеп, аңлап яшим. Чынлап та. Татмедиа Республика матбугат һәм масса күләм коммуникациялар агентлыгы җитәкчесенең беренче урынбасары һәм иҗатчы. Шуларны бергә берләштерү гаять сирәк күренеш, Эльвира ханым. Аны сез генә булдыра аласыздыр мөгаен. Бер кешедә ничек шуның кадәр күп мәгълүмат, эш һәм җаваплылык сыйган? Әле бит монысында да яхшы уңышка ирешеп барасыз, тегесендә дә. Моның сире бармы? Рәхмәт, Ильяс, без мактабрак җибәрдегез. Сез моңа лаек. Мондый шөгыльләрне алып баручы параллельно кешеләр бардыр дип уйлыйм мин. Миңа калса, чынлап та бу икесе 2 планета кебек. Беренчедән дәүләт эше, ул инде шундый кырыслыкны, дисциплинаны сорый торган әйбер, таләпчәнлекне сорый торган әйбер, кешеләр белән аралашу, әңгәмәләр, киңәшмәләр, төрле проектлар белән эшләү. Инде иҗат, үзегез беләсез, ул ниндидер бер эчке тоемлауны, эчке бер матур халәтне сорый торган әйбер. Мин тормышта менә шушы 2 әйберне баланска китереп яшим. Эшемдә арып кайтам икән мин. Миңа иҗат ял бирә, күңелемә шундый тынычлык бирә. Инде иҗаттан бераз арынып торганда, эшендә кешеләр белән аралашканда, мин яңа темаларга ниндидер фикерләр туплыйм. Аңлашылды. Соңгы 3 елда 60-тан артык җыр сүзләр язгансыз. Әлбәттә, бу зур сан. Хәзер эстрадада нинди җырлар һәм мәгънәләр сорала? Чынлап та, менә бу соңгы 3 ел минем өчен бик иҗади еллар булды. Бик күп авторлар белән, композиторлар белән эшлибез. Илназар, Айдар Тимербаев, Ринас Ахметов, Вил Усманов һәм башка композиторлар белән эшлим. Әмма алар арасында иң күп җырларны бергәләп язган минем достым, композитор, продюсер Гүзәлия. Безнең аның белән ниндидер бер аеруча тандем башланды. Biz bir-birimizni bir сүздән, bir нотадан аңлыйбыз дияргә дә мөмкин. Шуңа күрә безнең иң күп җырларыбыз, иң матур җырларыбыз Гүзәлия белән эшләнгән җырлар.
популяр җырлар арасында. Инде сезнең сорауга килгәндә, ничек туа бу җырлар? Әлбәттә, бу аерым бер мөхит. Көй, моң, аһәң дибез бит инде без. Сүзләр, әлбәттә, ниндидер бер җанның Җан халәтенә кергәндә туа торган әйберләр. Бу илһам килүгә дә бәйлеме, әллә моның бернинди дә әһәмияте юкмы? Әлбәттә бар. Чөнки илһам сорап килми. Ул сорап килми һәм сорап китми. Илһам ике миңа калса шундый бер халәттә килергә мөмкин. Беренчесе, син сагышланганда, моңланганда, икенчесе шатланганда. Менә шушы ике халәт минем өчен бик тә якын халәтләр. Ул вакытта мин чып-чын Эльвира. Бәлкем ул шигырьләрдә мин үзем турында да язамдыр. Инде илһамсыз да язып була, дөрес. Заказ өчен яза аласызмы? Менә илһамсыз дидегез дә. Заказ өчен язарга яратмыйм, әмма дә ләкин яза алам. Әмма илһам килеп язылган текстлар, алар шын текстлар, алар күңелдән. Халык бит менә фальш дигән әйбер бар да. Халык аны бик тиз тоймлый. Әгәр дә синең текстың җаныңнан чыкмаган икән, күңелең биреп язылмаган икән, халык андый текстларны кабул итми. Андый җырлар узак яшәми, минемчә. Аңлашылды. Илһам килү турында сөйләшүне дәвам итик әле. Ул бит Эльвира ханым килешәсендә бик табышмаклы төшенчә. Аны туя да белергә кирәк. Гомумән сезгә илһам ничек килә һәм ничек китә? Рәхмәт, бик матур сорау. Миңа илһам төрле халәттә килә. Әгәр дә нинди дә булса кызыклы кешеләр белән сөйләшеп алганмын икән, танышканмын икән, ниндидер минем бер фәлсәфәм туа тормышка карата. Нинди дә булса күренешләрне күреп тә туарга мөмкин илһам. Хәтта үзебезнең менә шушы авылдагы чишмәгә төшеп менеп, аның моңын тыңласам да, шыңын тыңласам да, яки тау итәгендә урнашкан имәнне барып кочакласам да, миңа илһам килә. Тәрәзәгә куйган яңгырдан да килергә мөмкин ул. Ул төрле халәттә туа. Мин бакчамдагы розаларны кисеп алганда да, алардан гафу үтенеп сорыйм. Чөнки без бер экосистема, бу бит бер үзе бер тулы бер тормыш. Шуңа күрә илһам ул тормыш белән бәйле. Ул безнең менә эчке кичерешләребез, безнең халәтебез, безнең психология белән бәйле әйбер. Аның тоемланышы бармы, әллә ул чираклы рәвештә киләме? Төрлечә килә. Тоемлап була, илһам килгәндә язасы килә. Минем кайбер шигырьләрем 5 минут эчендә язылган. Узак уйланып, фәлсәфи уйларга күмелеп язылган текстлар да бар. Алар узаграк туа торган, анда инде бераз тирәнрәк уйланулар. Инде илһамга килгәндә, аны әлбәттә тоемлыйсың. Ул вакытта синең үзең генә бикләнеп язасы һәм язасы килә. Мин күбрәк үземнең эшләремне, текстларымны төнлә язам. Миңа тынлык кирәк, мин тынлыкта гына эшли алам. Әлбәттә, менә сез сорадыгыз бит инде эш белән ничек аны алып барып була. Эш белән аны алып барып булмый. Эштә ул аерым, илһам ул аерым иҗат эше. Аңлашылды. Менә төнлә язам дидегез дә, шагыйрә эшчәнлегегезгә кирәк әле. Шагыйрә буларак үзегезне ничек тулыландырасыз, Эльвира ханым? Аның өчен нәрсәләр укыйсыз, кемнәрне тыңлыйсыз, нинди урыннарда буласыз? Театрмы ул, музыка дөньясымы, күргәзмәләрме? Сөйләшеп китик әле. Мин бик актив кеше. Театрларга йөрим, концертларга йөрергә яратам, төрле чараларга йөрим, выставкаларга, эш буенча да бик күп кешеләр белән аралашырга туры килә миңа. Әлбәттә, минем өчен бу илһам чыганагы. Инде музыка өлкәсенә килгәндә, кинофильмнар, төрле музыкалар тыңлауда әлбәттә илһам бирә. Димәк, бу сезнең төп эшегез белән дә бәйләле. Әлбәттә. Аңлашылды. Сезнең фикерегезчә, татар тыңлаучысына бүген нинди җырлар кирәк? Бик яхшы сорау. Без соңгы 2 ел эчендә бик күп вакыйгалар аша кичтек. Коронавирус килде, көтмәгәндә. Инде бүгенге көндә дә вазгыять бераз үзгәреп тора. Менә шушы
ситуацияда, шушы чорда миңа калса, эстрадада гына түгел, гомумән бер-береңне аңлау, бер-береңә карата хөрмәт, якыннарны саклау, якыннарга карата җылы мөгамәлә, дуслык темалары җитмәй миңа калса. Бу темалар күбрәк кирәк иде. Менә шушы темаларга текстлар. Демәк, нәкъ шушы темаларга әле татар җырларына ниндидер бер яңалык җитми. Әйе, әлбәттә, бу гадилек, самимилек, кешелеклек темалары. Сүз һәм музыка технологиясы турында сөйләшеп алыйк әле. Музыкага сүзләрне ничек яза шагыйрә? Ул әзер көйгә атап языламы, әллә сүзләр бернинди дә ноталарга буйсынмыйча ирекле рәвештә иҗат ителәме? Төрлечә булырга мөмкин. Менә композиторлар минем сүзләремне җипләп әйе дип әйтерләр, кайбер текстлар көй белән туалар. Әлбәттә, менә без Гүзәлия белән эшләгәндә шундый очраклар күп була. Мин язып җибәргән текстка Гүзәлия, син бит моны көй белән язып җибәргәнсең дип әйтәм. Аның уже көйе бар. Әзер көйләргә килгәндә сүзсез, аларны күземне йомып бер тыңлыйм, ике тыңлыйм да, һәм инде текстны язам. Чөнки көйгә сүзләр язылган. Менә бу көй мәхәббәт турында һәм башка темага ул туры килми. Андай очраклар күп була. Миңа калса, сүзләр көй белән языла, көйләргә туры килгән үзенә аерым махсус сүзләр бар. Буларны тоемлап, аңлап алырга гына кирәк. Проза әсәрләре язасызмы? Бу стиль ни белән үзенчәлекле? Һәм әле ничә проза кул язмагыз дөнья күргәнне көтеп яталар? Проза әсәрләрен язам, әмма дә ләкин бүгенге көндә социаль челтәрләргә яки газета, журналларда бастырганым юк. Чыгамсыз әлеме? Миңа калса әле бу киләчәктә мин әле җитмәгән дип уйлыйм, рухи яктан үземне. Бу читенсенүме, әллә вакыты җитмәгәнне тоюмы? Ильяс, беләсезме, паузалар кирәк тормышта. Тормышта һәр бер юнәлештә дә паузалар булырга тиеш. Бәлкем менә шушы паузадыр ул минем. Төп кагыйдәме бүгенге көндә сезнең тормышта? Әйе, паузаларсыз яшәргә ярамый. Бәлкем минем тормышта да проза эшләренә килгәндә шундый бер паузадыр. Мин үземнең рухи яктан әзерлегемне көтәмдер. Аннан-моннан гына эшләргә яратмыйм. Ашык-пышык җиренә җиткереп эшләргә кирәк ул эшләрне, текстларны. Шундый бер вакыйга истә калган. Мин кечкенә чакта безнең мәчеттә мәдрәсә ачканнар иде. 14 яшендә мине әбием мәдрәсәгә укырга бирде. Мәктәптән кайтышлы мәдрәсәгә кереп, гарәп телен, дугаларны өйрәнә идем. Күркәм. Әйе, шул вакыттан бирле инде дугалар, намаз укырга өйрәндем. Һәм хәтеремә кереп калган бер вакыйга, әбием мине ниндидер бер йомыш белән, инде хәтерләмим, нинди йомыш булгандыр, күрше авылга җибәрде. Күрше авыл безнең авылдан 2-3 чакрым. Үзегез беләсез, ул 90-нчы елларда әле юлларда юк, машиналарда юк. Җәүләп йөри авыл халкы. Көз, караңгы, бәлкем этләрдән курыкканмындыр инде. Кечкенә бала бит инде 14 яшьлек. Юл буе шул 3 чакрымны бер якка һәм икенче якка да барганда да, кайтканда да әлхәм, кулхуаллах, фатихаларны бер туктамый, 1 минутка да туктамый укып бардым. Менә беренче хикәям шул минем кичерешләрем турында. Бәлкем шушы араларда бастырырмын да. Аңлашылды, бик кызык. Без моны инде түземсезлек белән көтәбез, Илдар ханым. Рәхмәт. Хәзер бик аз укыйлар. Чынлап та бик аз укыйлар, беркемгә дә сер дә түгелдер бу. Моны сез инде башкаларга караганда яхшырак та беләсездер, сезнең эшегездә дә бу күрсәткечләр һәрвакыт алдынгы рәттә тора. Әле яшьләрне китап белән кызыктырып буламы, Илдар ханым? Әллә инде өлкән буыңына укырга тартылачакмы? Ничек уйлыйсыз? Беләсезме, Ильяс, без инде менә әйтәбез, газета, журналларны кимрәк укый башладылар дибез. Әлбәттә, бу шулай. Бу статистика белән беркетелгән фактлар. Әмма дә ләкин
бу Татарстанга гына хас статистика түгел, гомумән Россия күләмендә һәм дөнья күләмендә дә шулай. Бу үзенә күрә бер тенденция. Ни өчен? Чөнки без заманча технологиялар чорында яшибез. Цифровизация дип әйтәбез бит инде, менә безнең Татарстанда быел цифровизация елы, цифрлаштыру елы. Миңа калса, технологиялар да кирәк. Чөнки технологиялар булмаса, без бер урында таптаныр идек. Шулай бит кешелек. Үзенә күрә бер яңа этап бу. 4-нче цифровой революция диләр бит инде, без менә сезнең белән шушы буынның шаһитлары. Инде укуга килгәндә яңа заманча технологияларны дөрес куллана белергә кирәк. Безнең бүгенге көндә Татарстан китап нәшрияты китапларны электрон вариантта чыгара. Татарлар бөтен дөнья буйлап сибелеп яши. Һәм менә шулай электрон китаплар булу үзенә күрә бер файда. Татар халкы төрле илләрдә яшәүче безнең ватандашларыбыз, алар китапларны инде электрон вариантта укый ала. Газета, журналларга килгәндә шулай, хәзер сайтлар бар, социаль челтәрләр бар. Бу үзенә күрә бер плюс дип әйтәм мин аны. Инде китапка, укуга мәхәббәт ул кичкенәдән булырга тиеш. Без аны кичкенәдән үзебезнең балаларда тәрбияләргә тиеш. Китапны укып чыгып кына ул аң кирми безгә. Үзаң булырга тиеш. Үзаң инде ул менә русча әйтмешле стержень иштәге. Китаптан укылган фикерләр безнең күңелгә сеңсен өчен аны үзаң аркылы үткәрергә кирәк дип беләм. Рәхмәт Эльвира ханым, шушындай матур фикердә әңгәмәбезнең беренче өлешен тәмамлап рекламада карабыз әле. Бездә реклама. Ашыктан ашык әңгәмәне икенче өлешенә әйләнеп кайтабыз. Әйсегезгә төшерәм. Бездә бүген кунакта танылган шагыйрә һәм җырлар авторы Эльвира Әхмәтова. Кабаттан хәерле көн. Хәерле көтәрегез. Сезгә Эльвира ханым, талант ул бер урында гына тора алмый. Аны акрынлап кына үстерә бару кирәк. Сезнең талантыгызны кемнәр һәм нәрсәләр үстерде? Нинди шартлар этәргеч ясады? Сөйләшеп китик әле. Әлбәттә, бик дөрес әйтәсез. Талант та, гомумән, башка сыйфатлар да кешедә гел үстерелеп торылырга тиеш. Мин мәктәптә укыганда, гомумән, миңа бу тормышта шулай җайлы туры килде. Мин яхшы кешеләр белән генә аралашам. Бу зур бәхет инде. Бу минем өчен зур бәхет. Яхшы кешеләр дөньяда бик күп, һәм минем янәшәмдә, янымда яхшы кешеләр. Менә мәктәп елларында татар теле һәм әдәбияты укытучым Розалия Каримова, ул исән сау, Аллага шөкер, без аның белән бүгенге көндә дә сөйләшеп торабыз. Минем тормышымда бик зур роль уйнады. Мин әгәр дә инде бу тапшыруны ул тыңлый икән, рәхмәт әйтәм, Розалия, чын күңелемнән сезгә. Әлбәттә, сәламнәрне җиткерик. Татар телен яратырга, татар әдәбиятын яратырга ул өйрәтте мине. Инде Габделҗаббар Кандалы, Габдрәхим Утызмәниләрне мәктәп елларыннан укый башлап, мәктәптәге китапханәдәге китапларны инде шул чорларда укып чыгып, мин татар филология факультетына укырга кирдем, һәм Розалия апаның монда роле зур. Минем әтиемнең әнисе Фәүзә әбием шагыйрә иде. Район газеталарында шигырьләрен бастыра иде. Бәлкем аның да роле зур булгандыр. Әниемнең әтисе Мөхәммәтнур бабай Таҗи Гызәт нәселеннән. Бәлкем менә шушы фактлар роль уйнагандыр да дип уйлыйм мин. Нәселдән дә, каннан да киләдер инде иҗатка кирип китүем. Ниндидер бер аерым әйбер булмады минем өчен. Ул кичкенәдән килә миндә. Кеше гомере ул искиткеч. Анда ачышларга урын шундый күп. Сезнең иҗатыгызга, яңалык тудыруыгызга нәрсә этәргеч биреп тора? Әлбәттә, ул мин якын кешеләрем. Минем белән ни генә булмасын, рәттән бер адым атлап бара торган кешеләр. Ул минем гаиләм, ул минем тормыш иптәшем, ул минем 2 балам.
Kızıma 17 yaş толып келе, улыма 14 yaş. Балаларым, ул минем әнием, Аллаға шөкер, ул исән сау бүгенге көндә. Һәм әлбәттә инде ул минем хезмәттәшләрем, якын кешеләрем, минем дусларым. Кешеләр белән аралашу, әңгәмә һәм менә шушы матур тормыш. Тормышыбыз бик ямьле, аны күрә генә белергә кирәк. Тормышта төрле вакыйгалар, төрле вакытлар була. Әмма дә ләкин ничек кенә булмасын, бер генә мизгелдә кире кабатланмый. Хәтта менә без сезнең белән хәзер әңгәмә корып утырабыз. Бу минутлар инде кире кайтара торган түгел. Шуңа күрә тормышның һәр мизгелен тоеп, аны яратып, тормышка елмайып карап яшәргә кирәк дип беләм мин. Әлбәттә. Иҗат кешеләрендә сезне иң күбе нәрсә гаҗәпкә калдыра? Әйтик, музыкантларда, шагыйрьләрдә, җырчыларда, язучыларда. Талант. Талант. Иң беренче чиратта аларның таланты. Төрлеме ул? Ул төрле, Ул төрле. ул һәр кешедә Үзенчәлекле, үзенчә, серле дә әле ул. серле дә, һәм ул Аллаһ Тәгаләдән бирелгән талант. Бу талантны дөрес файдалана белергә генә кирәк, үзең өчен дә һәм кешеләр өчен дә. Беренче чиратта миңа калса, менә халык өчен. Тагын гаҗәпләндергәне бу инде уңай әйбер турында әйттек. Икенче гаҗәпләндергән әйбер бераз бәлкем тискәрерәктер, ул көнчелек. Бар ул име? Менә көнчелек булмаска тиеш. Көнчелек ул кешене бугаулый торган әйбер, шикли торган әйбер, үсешне туктата торган һәм бәлкем хәтта сулышны шикли торган әйбер. Кеше көнчелектән азат булырга тиеш, шул вакытта гына инде без ачылып китеп, иҗат кешеләре бигрәк тә эшли алабыз. Ирекне беренче чиратта, ирекне тоярга Әлбәттә. Ярдәм итә. Сүздә юк, кешенең кайсыдыр сыйфатлары сезгә ошый, кайсылары юк. Нинди сыйфатлар сезне шигырь язарга һәм проза тудыруга илһамландырып тора? Сокландыргы сыйфатлар дибез инде без моны. Кешелеклелек. Кешелеклелек. Иң беренче чиратта. Гадилек, самимилек, хөрмәт, Чиста күңел. ихтирам, чиста күңел, тугрылык, батыр йөрәк. Еш очрыймы? Шушы сыйфатлар бүгенге көндә сезнең тормышыгызда. Еш очрый. Бәлкем алар барысы да Зур бәхет. сыйфат буларак бер кешедә булмаса да, төрле кешеләрдә алар бар. Әйтүемчә, яхшы кешеләр бу дөньяда бик күп. Һәм ул сезнең юлыгызда һәрвакыт очрап торалар. Әлбәттә, Аллага шөкер. Сез бик бәхетле кеше. Рәхмәт. Сез бик бәхетле кеше. Мин бик бәхетле. Татар һәм рус телләрендә яратып укыган шагыйрьләрегез кемнәр? Һәм иң зур тәэсир калдырган китабыгыз нинди? Рәхмәт. Китапларны укырга бик яратам, Ильяс. Вакытым гына җитеп бетми соңгараларда. Татар филология факультетын тамамладым. Бик күп китаплар китапханәдән алып укырга шундай мөмкинчелек булды минем тормышымда. Яраткан классикларымнан Галимҗан Ибраһимов. Мин инде бөтен әсәрләрен диярлек укып чыккан идем аның институтта укыганда, мөмкин булганча. Шагыйрьләргә килгәндә яратып Фәнис Яруллинның иҗатын укыйм. Бигрәк тә миңа аның мәхәббәт турындагы шигырьләре ошый. Һәм Разил Вәлиевне укырга яратам, тормыш фәлсәфәсен аның. Кайсыдыр урыннарда шушы шагыйрьләрдән дә үрнәк алып аларга охшарга тырышып язасызмы? Әлбәттә, үрнәк алу булмаса да, аларның тоемлавын үземдә кичерергә теләп, менә шундый теләкләр туганы бар. Кәефегез искиткеч булганда сез нинди музыка кабызасыз? Музыканы бик яратам. Машинада, рульдә барганда музыканы кычкыртып куеп барырга яратам. Хәтта шулай ул. Шулай ук кәефем бик яхшы булганда, мин шундый җиңел эстрадный музыкалар тыңларга яратам. Күбрәк иң яраткан музыкалардан 80-нче еллардагы музыкалар. Алар шундый җанлы, эшкерсез, матур. Әлбәттә, классиканы да тыңларга яратам.
Музыка белән бергә яшисез, бергә Әйе, укыйсыз. әлбәттә, мин музыкасыз гомумән яшәй алмыйм. Балада татар әдәбиятына һәм музыкасына мәхәббәт тәрбияли башлаганда, әти-әнигә бергәләп нәрсәдән башларга киңәш итәсез? Сез ике бала анасы, үзегезнең дә тәҗрибәгез байтак. Бу эшне нәрсәдән генә башламасаң да, кичкенәдән башларга кирәк. Кичкенәдән башларга имен беренче рәттә. Мәктәп еллары соң инде. Бала тәпи атлап киткәндә, без инде беренче татар телендәге сүзләрне әйтеп бала белән сөйләшергә тиеш. Балалар бакчасына киткәндә, без инде татар телендә беренче шигырьләрне, беренче хикәяләрне, беренче әкиятләрне сөйләргә тиеш. Менә шушындый мөхиттә, татар мөхитендә татар әкиятләрен тыңлап, татар музыкасын, аһәңен ишетеп үскән бала гына, миңа калса, киләчәктә татар телен яратып өйрәнәчәк. Без бит авылда үскән балалар. Әлбәттә инде хәзер шәһәр балалары аерыла. Алар икенче, алар гаджетларда, аларның инде уйлау фикерләүләре дә башкача, идеаллары да аларның башка. Шулай да әти-әни татар теленә тәрбияне кичкенәдән башларга тиеш. Татар теле, татар мөхите, безнең әдәбиятыбыз, культурабыз, традициялебез, гореф-гадәтләребез балаларга бирелергә тиеш. Әгәр дә без аны җиткермәбез икән, балаларга кем җиткерер? Безгә әби-бабаларыбыз җиткергән, без аларны үзебезнең балаларыбызга җиткерергә тиеш. Җир йөзендә һәр кеше яратып, яратылып һәм бәхетле булып яшәргә тели. Һәр көн саен кешегә хыялына якынаю өчен нишләргә кирәк? Моның нинди юллары бар, Эльвира ханым? Тырышырга. Тырышлык. Тырышлык, әгәр дә бер генә мизгелгә генә туктасаң да бу тормышта, син бер адым артка чигенәсең. Кашигиндег инде. Шуңа күрә туктамыйча гел алга барырга, авырлыклардан курыкмаска. Авырлыклардан курыкмаска. Бу сезнең үзегездән барып чыгамысың? Барып чыга, тырышам. Менә тырышам, имеш шуннан башладыгыз, Әйе. тырышуга кайтып калабыз. Афәрин. Безнең очрашуп соңгысы булмасын диде Эльвира ханым. Әле икенче тапшыруда кирәк, чөнки күп кенә темалар бүген кагылмыйча калды. Шуларның берсе мәхәббәт. Шагыйрә өчен, сүз сәнгатенең остасы өчен мәхәббәт нәрсә ул? Бик матур сорау. Әмма баналь җавап бирәсем килми. Бәлкем кемдер әйтер иде, шушы урында мәхәббәт ул тугрылык, мәхәббәт ул бер-береңне аңлау, бер-береңә хөрмәт. Әлбәттә килешәм. Әмма дә ләкин минемчә мәхәббәт иң беренче чиратта ул хис. Ул тойгы. Һәм хис буларак ул йөрәк менә синең тып-тын йөрәгең көннәрдән бер көнне тибә башлый икән, ул мәхәббәт. Кызык, шигырьләр язганда мәхәббәтне тоеп кына язып буламы мәхәббәт шигырьләре? Әлбәттә, бу хисләр синең күңелең аша кичерелгән булырга тиеш. Яратмаган кеше мәхәббәт турында шигырьләрдә яза алмый дигән нәтиҗәгә киләбезме? Яратмаган кеше юктыр дип белем мин. Чынлап та ул мәхәббәт әти-әнидән башлана бит. Әйе, ул бит мәхәббәт шундый зур төшенчә. Аны зур кулачлап алып әйтергә мөмкин. Мәхәббәт туган якка, туган илгә, ата-анага, мәхәббәт хәтта торган җиреңә, тормышка, һәм әлбәттә яраткан кешеңә. Бу төшенчә бик киң, әмма дә ләкин кенә булмасын, яратмыйча бу сүзләрне язып булмый. Алар тагын русча сүзне кулланам, фальшивый булачак. Ясалма. Ясалма. Аңлашылды. Без инде бу сорауны тапшыруыбызның ахырына калдырдык, чөнки беләбез, чираттагы хыялыгыз ул китап чыгару. Эльвира ханым, беренче китабыгызның исеме нинди булыр? Мин дип аталачак ул. Мин дип. Алла буйрса. Кызык исем мин. Нишләп? Минем турыда түгел. Менә минем язылган шигырьләрем бүгенге көндә бик күп социаль челтәрләргә хатлар язалар миңа. Минем турыда язган кебек сезнең бу шигырегез. Бу минем халәтемә туры килә. Бу бит минем турыда диләр. Менә
Минем язылган шигырьләрем һәрберсе кемгәдер туры килә икән, мин бик шатмын. Шуңа күрә мин дип аталуының ул һәркем өчен булырга тиешле белем. Бер вакытта гади дә, Туры ләкин килә шул торган. вакытта уйландыра торгандай исем мин. Рәхмәт Эльвира ханым бүгенге ачыктан-ачык әңгәмә өчен. Әле шундый матур очрашулар алга таба да насыйп булсын. Инде безнең тамашачыларыбызга булган теләкләрегезне хәзер җиткереп китә аласыз. Рәхмәт, Ильяс, шушы матур тапшыруга чакыруыгыз өчен мине. Тамашачыларга иң беренче чиратта мин сәламәтлек телим, озын гомер телим. Якыннарыгызны саклагыз, бер-берегезне саклагыз һәм тормышка елмаеп карап яшәгез. Ә сезнең Эльвира ханым бер вакытта да иҗат шишмәгез саекмасын, һәр вакыт ярларыннан ташып торсын. Рәхмәт, Ильяс. Тапшыру Дом арт галереясы булышлыгы белән төшерелде. Тормыш серле, мөгъҗизадан тора. Сәфәрләрдә илләр гизегез ди Эльвира Әхмәтова. Яшәүнең бар матурлыгын күреп, сөенеп яшик дигән теләктә ачыктан-ачык әңгәмәне тәмамлыйбыз. Рәхмәт бүген безнең белән бергә булганыгыз өчен. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.